Салатулла, сәламулла, аля Таха Расулилла. Салатулла, сәламулла, аля Ясин Хабибилла. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтү, хөрмәтле буалылар. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил газим. Аллаһуммә салли ва саллим галя нәбиина Мухаммад. Әлхәмдүлилләһ, без бүген сезгә гыйнвар аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Эфирыбызның төп вакыйгалары. Буа мәдрәсәсендә кышкы сессия булып узды. Хаҗиләр мәчетендә кышкы дини курслар үтте. Камброд авылында вагаз кичәсе. Мәчетләрдә Коръән хәтеме дәвам итә. Госман мәчетендә укулар оештырылуы тәртибе. Буа мөхтәсибәтенең Бөтендөнья татар конгрессында катнашуы. Буа имамнарының гыйнвар ае җыелышы. Аля Таха Расулилла салатулла. Буа мәдрәсәсендә 3 гыйнвардан алып бер атналык читтән торып укулар булып узды. Ерак араларны якын итеп, шәкертләр гыйлем тупларга, белемнәрен ныгытырга дип укырга килделәр. Шәкертләребезне имтихан һәм зачетларын уңай билгеләргә тапшырулары белән котлыйбыз. Буа мәдрәсәсе шәкертләрне һәр көнне өч тапкыр туклану һәм ерактан килүче шәкертләргә мәдрәсәдә торып уку мөмкинчелеген тудырды. Аля Таһа Расулилла салатулла. Икенче гыйнвардан алып сигезенче гыйнварга кадәр Хаҗиләр мәчетендә Буа мөхтәсибәте белән берлектә Балалар өчен дини курслар оештырылды. Балаларга дәресләрне Казанның Мөхәммәдия мәдрәсәсе Рәшидә үзәгендә өлкән курсларда укучы шәкертләр бирде. Коръән укырга, гарәпчә язарга, намаз тәртипләренә өйрәттеләр. Аннан өйлә намазына кадәр калган вакытта балалар мәчет янындагы спорт мәйданчыгында туп уеннары уйнадылар. Шәкертләр көн саен Гөлсинә ханым Сөләйманова әзерләгән кайнар ризык белән тукланып тордылар. Аля Таһа Расулилла салатулла. Буа районы Таква мәчете имам-хатыйбы Габдрәүф хәзрәт Мифтахутдинов унынчы гыйнвар көнне Камброд авылы мәчетендә авыл халкына дин турында яхшы вәгазь сөйләде. Күпме беләбез, күпме аңлыйбыз, күпме төшенәбез, күпме эшлибез үзебез, шуны аңлатырга тырышырга кирәк. Чөнки кыямәт атлы көнне бездән сорау булачак. Пәйгамбәребез ахыргы саубуллашу җыенында әйтә, Мин ди, сезгә ди, Аллаһ Тәгаләнең мин сезгә нәрсә аңлаткан булсам, аңлашыл җиткездемме ди. Сезгә өстемдәге булган әйберләрне сезгә аңлатып бирә алдыммы дип. Я Аллаһның Расулы, дөрес аңлаттың, җиткездең дип әйтеп ди. Һәм пәйгамбәр әйтә, Аллаһга уже нитеп кулын күтәреп, Я Рабби Алла, син гуаһ, алар Ишеттеләр, мин аларга җиткездем, минем өстемнән төште, Я Рабби Алла, син гуаһ, дип әйтә. Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәтләргә шөкер итеп яшәүне кирәк, диде. Ул шулай ук Буа мәдрәсәсенең мөдире, мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хасановның да сәламнәрен килгән халыкка җиткерде. Авыл имамы Рәшит хәзрәт Алиев килгән, тыңлаган җәмәгатькә рәхмәтләрен әйтте. Дөньядан киткәннән соң үзенә дога кылучы балалар калдырып китәр өчен. Менә безнең һәрберебезнең зиратта әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз ята. Әгәр дә без бүген гыйбадәт кылып аларга дога кылмасак, безне алар монда нәрсәгә калдырдылар, нәрсәгә тудырдылар, нәрсәгә үстерделәр, нәрсәгә киенделәр, укыттылар, нәрсәгә, нәрсәгә дигән сораулар бик күп, җәмәгать. Менә болар булмасын өчен безгә Коръәни Кәримнән кушкан менә шушы аятьне үтәргә дә и, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкерана кылып яшәргә кирәк. Аля Таһа Расулилла салатулла. Ундүртенче гыйнвар көнне Госман мәчетендә Коръән хәтеме башланып китте. Шәһәр һәм авыл мөслимәләре атна саен килеп, Коръәннән бер парә укыйлар. Мәчеткә килүчеләр үзләре генә түгел, яңа дусларын, күршеләрен алып килә. Алар мәчеткә беренче тапкыр Коръәни Кәримне тыңларга киләләр. Бу чара ислам диненә керергә бер этәргеч булыр дип өмет итәбез. Соңыннан илебезгә, район һәм шәһәребезгә иминлек, дуслык, татулык, муллык, Сорап, дога кылына. Инналлаһа мә'әлләзина иттакау вәлләзина һум мухсинун. Аля Таһа Расулилла салатулла. Госман мәчете каршында Ислам дине нигезләре даими рәвештә бара. Быелгы уку елында да укытучылар аны бик яхшы оештырган. Ләзем булып килә. Алар кайчан сузыла? Алар аять беткән вакытта бу хәрефләр килсә, бу хәрефләр булган вакытта безнең алты хәреф сузылу тиешле. Без аны кыскарта алмыйбыз. Шуның өчен мәд ләзем дип атала бу. 25 яшьтә нинди вакыйга була? Өйләнә. Кемгә? Хәдичәгә. Хәдичәгә өйләнә. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең әти-әниләренең исемнәре. Әтисе? Абдулла. Абдулла, әнисе? Әминә. Әминә. Киттек, ә сөт әнисе була дидек. Хәдичә. Җо, Хәдичә хатыны. Хәлимә. Хәлимә, сөт әнисе Хәлимә була. Нигә әтисе кайчан үлә аның? Үзе Абдулла. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм тумаган була әле. Ә ничә яшендә әнисе үлә? 6 яшендә. 6 яшендә үлеп китә әнисе. Ничә яшьтә пәйгамбәр була? 40 яшендә була. Равия ханым, Фирдәвес, Зәкия, Дөлфидә ханымнар дәресләрен үтемле итеп үткәрәләр. Ике елдан бирле Багаутдинов Рөстәм хәзрәт ир-атлар өчен укулар алып бара. Ул Коръән Кәримне уку серләренә төшендерә. Аңлашылмаган сорауларга бергәләп җаваплар табалар, өлкән буыннардан калган мөнәҗәт-зикерләрне алмашалар. Коръән Кәримне дөрес итеп укуга игътибар күбрәк бирелә. Тәфсире, сүрәләрнең иңү сәбәпләре дә зур кызыксыну белән өйрәнелә. Аля Таһа Расулилла салатулла. 30 гыйнвар көнне районыбызның мәдәни үзәгендә Бөтендөнья татар конгрессының күчмә утырышы үтте. Анда Буа мөхтәсибәте дә үзенең почмагын кунакларга тәкъдим итте. Көн дәвамында Иске Суыксу авылы имамы Ленур хәзрәт Сабирҗанов чалма, Ләйсән ханым Хасанова яулык бәйләү буенча мастер-класслар күрсәтеп тордылар. Буа мәдрәсәсенең почмагы элекке мулла киеме, Коръән китабы белән бизәлгән иде. Аля Таһа Расулилла салатулла. 31 нче гыйнвар көнне Буа мәдрәсәсендә имамнар җыелышы булып узды. Бу чарада имам-мөхтәсибебез Илмир хәзрәт Хасанов һәм аның ярдәмчеләре катнашты. Эшебезне без инде башларбыз. Безнең пленум узды. Болгарда пленум булды, мөхтәсибләрнең, муфти җыеп. Шушы пленумда инде бик зур мәсьәләләр күтәрелде. Зур мәсьәләләр, аның инде иң зур мәсьәлә, без шушы пленум, өч көнлек пленум булды. Өч көн буе менә бу яңа нигезләмә проект таратып, шуларны инде өч көн эчендә укып чыгып, Укып чыгып, шушында булган мәсьәләләрне бөтен мөхтәсибләр белән киңәшеп эшләнгән эшләр, ул кемдер анда өч кеше, дүрт кеше, бер кеше дип ул нигезләмәгә әйберне нитмиләр, то есть хөкемнәр дисәк тә була, менә бу карарлар дисәк тә була, шушы әйберләр инде барысы да киңәшеп эшләнгән эшләр. Җыелышта имам-мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хәсәнов имамнарга авыл мәчетләрендә дини чараларны күбрәк үткәрергә кирәклеге турында басым ясады. Фәһим хәзрәт Сөләйманов зиратлар турында мәгълүматлар җиткерде. Хәзрәтләргә февраль аена намаз вакытлары таратылды. Аля Таһа Расулилла салатулла. Хөрмәтле буалылар! Гыйнвар аеның видеожурналы шуның белән ахырга якынлашты. Һәр айны безнең белән булыгыз. Мин сезгә исәнлек-саулык телим һәм дә шуның белән саубуллашам. Әссәламегаләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Салатулла, сәламулла аля Таһа Расулилла Салатулла, сәламулла аля Ясин хабибилла.